Дөньяда бердән-бер абсолют гадел нәрсә – үлем. Ул барыбызны да тигезли. Бу Туфан Миңнуллин сүзләре. Атаклы бойны да, бөек җырчыны да, гап-гади эшчене дә тигезли һәм берләштерә торган урын ул – зират. Сәлам, мин Гүзәл, бу Карале һәм бу чыгарылышта без Казандагы зиратлар турында сөйләрбез. Казанда борынгы зират урыннары бик күп. Мәсәлән, Казан кирмәнендә ханнар вакытыннан калган каберлекләр дә, урыс чорындагы монастырь зиратларының урыннары да бар. Кремль урамында Гостиный двор ишек алдында да кайчандыр каберлекләр һәм кабер ташлары табылган. Сүз хәзерге Милли музейның ишек алды турында бара. Әрхәрәй дачалары дип йөртелгән урында Ново-Иерусалимский монастырь территориясында да ханнар күмелгән зират булган. Казан ханлыгы вакытыннан билгеле тагын бер зират хәзерге Киров скверы, Столбово урамы тирәсендәге каберлек. Ул шул тирәдәге Краеш бистәсенең зираты булган һәм 17нче гасырларда ук ябылган. Соңрак ул урында печән базары барлыкка килгән. Казанның бик үк борынгы булмаса да, кимендә 2-3 гасырлык зиратлары арасында Боруди бистәсе һәм Бишбалта бистәсе зиратлары бар. Аларның икесе дә рәсми рәвештә ябылган һәм шактый таушалган халәттә. Ул урыннарда йөрүе дә куркыныч. Бишбалта бистәсенең бер өлеше исә Куйбышев сусаклагычы астында калган дигән сүзләр дә бар. Дөрес, аны 1880нче елларда язгы ташулар аркасында болай да ябарга телиләр. Казан сәүдәгәре Мөхәммәтҗан Галиев тырышлыгы белән генә аны коткарып калалар һәм ул бу булмасын өчен мәетләрне тирәнрәк итеп күмәргә карар чыгаралар. Шиһабетдин Мәрҗәни язып сөйләп калдырган бер иске зират Казанның хәзерге Насыйри урамы тирәсендә Мәрҗәни белән Апанай мәчетләре арасында урнашкан диләр. 1820нче елларда бу зират эченә 2 мәчет халкы җыелып, гает намазын бергәләп укыганнар икән. Хәзер ул зират урыннарында биналар, офислар, урамнар һәм кахваханәләр. Иске Татар бистәсенең безгә билгеле соңгы зираты хәзерге Нариманов, Сарасадыкова һәм Тинчурин урамнар арасында булган диләр. Зәңгәр мәчет тирәсендә кайсыдыр йортны төзегәндә, әле Мәрҗәни заманында 19нчы гасыр урталарында кеше сөякләре табылган. Бу борынгы зират әле 18нче гасырларда ук ябылган. Тора-бара аның урынында бушлык хасил булган. Әлбәттә, анда йорт-куралар тергезелмәгән. Татар байлары бу урынны шәһәрдән сатып алып, 1876 елда Иске Татар зираты урыны онытылмасын өчен мәчет төзетәләр. Казаков мәчете дип аталган бу мәчет 1970 елларда сүтелә. Аның урыны Татарстан урамы 13нче йорт каршындарак булган. Бу урыннарда йөргәндә, бигрәк тә Заводская, Нариманов урамнары арасында булганда, бу урында кайчандыр татар зираты булганын истә тотыгыз. Иске Татар бистәсе белән Яңа Татар бистәсе арасында 18нче гасырда зур гына зират эшли. 1820-1830 елларда ул инде тула һәм ябыла. 1880нче елларда ябык зиратта яңа койма куелганы билгеле. Шиһабетдин Мәрҗәни бу зиратта күмелгән кайбер имамнар һәм байлар турында язып та калдырган. Зират урыны турында кешеләр онытмасын өчен 20нче гасыр башында аның территориясында агач мәчет төзелә. 1930нчы еллар башында мәчет ябыла һәм сүтелә. Бираздан бу зират бөтенләй бетерелә һәм аның урынына хастаханә салына. Хәзер Шәриф Камал урамы 12нче йорт адресы буенча урнашкан бу бинада хирургия клиникасы эшли. Сорау: 1930нчы елларда ябылган зиратларның ташлары кая югалган икән? Җавап: Советча ресайкл. Ябылган зиратлардагы ташлар бер кайчанда әрәм ителмәгән. Аларны биналар төзегәндә фундамент корыр өчен, юлларны ныгыту яки башка төзелеш максатлары өчен кулланганнар. Кайбер нык әйбәт ташларны бүтән зиратларда яңа каберләр өчен кулланырга да булганнар. Мәсәлән, Кизичевский монастырь зиратының кайбер ташлары хәтта Яңа Татар зиратында да кулланылган. Әхмәтхади Максуди, Шәриф Камалларның ташлары элек Тукай каберендәге ташның постаменты, кайчандыр православ зиратларында торган ташлар ул. Мәрҗәни, Тукай, Илһам Шакиров, Хәсән Туфан, Хәния Фәрхи, Әлфия Авзалова – булар һәм башка бик күп атаклы татар шәхесләренең соңгы йорты ул – Казандагы Яңа Татар зираты.
Җирле халык аны Мазарка дип атый. Әлеге зиратта татар халкының геройлары да Казанның гап-гади мөселман татар кешеләрдә урын тапкан. Бу зират 18-нче гасыр ахырында барлыкка килә һәм Яңа Татар бистәсенең зираты буларак оеша. Монда табылган иң борынгы кабер ташлары 1810 елларга карый. Ул заманнарда монда Яңа Татар бистәсе халкы, шактый гади эшчеләр, һөнәрчеләр күмелә. Әмма ике бистә арасы зираты ябылгач, монда шәһәрнең бай кешеләре, имамнар, мөгаллимнәр дә күмелә башлый. Тора-бара бу зират татар халкының милли пантеонына әверелә. 19-нчы гасыр ахырында зиратның караучысы Мөхәммәтҗан Галиев булганы билгеле. Ул атаклы сәүдәгәр дә, хәйрияче дә. Ул зират өчен җавап биргән вакытта зиратның территориясе киңәйтелә һәм шикләре төгәл билгеләнеп куела. Яңа Татар зиратында 1300ләп борынгы таш сакланып калган. Аларның күбесенә гарәп хәрефләре белән язылган, латиницада язылганнары да шактый. Сүз уңайыннан гранит һәм мәрмәрдән ясалган борынгы ташлар шактый озак саклана ала. Аларны бик бай кешеләрнең туганнары гына ясата алган. Күпчелек ташларны известняктан ясаганнар. Ул тора-бара улы бетә. Шуңа күпчелек каберләр әкренләп юкка чыккан. Агач такта гына куелган каберләр дә шактый. Совет чорында бетон, кирпеч ташлар, тимер ташлар барлыкка килә. Алары да озак сакланмый. Кабер ташларын һава торышы һәм вакыт кына түгел, кешеләр үзләре дә юк итә ала. Туганнары карамаган каберлекләрдә ташлар ава, җимерелә, шулай ук вандаллар кирип җимергән кабер ташлары да бар. Мондый вакыйгалар безнең заманнарда да булды инде. 30-нчы елларда кайбер кешеләр туганнарының кабер ташларында исемнәрен бетергән, чөнки репрессиялар аркасында үзләренә дә, якыннарының зиратларына да зыян салыныр дип курыккан. Яңа таш куям яки яңа кабер казыйм дип борынгы ташларны юк итүчеләр дә бар. Яңа Татар зиратындагы 17 кабер мәдәни мирас объекты. Әмма чынлыкта бөтен зиратны мәдәни объект дип атарга булыр иде. Ул бөтен татар мәдәниятенең музее булып тора. Бу зират белән бәйле бер риваять та бар. Ул 7 кыз кабере турында. Яңа Татар зиратының элеккеге зур капкасы тирәсендәрәк, хәзерге Тукайлар аллеясыннан ерак түгел бер урында 7 кыз исеме язылган таш бар. Аларның кемнәр булганы төгәл билгеле түгел. Кемдер аларны Казан яулап алынганда шәһәрдән качкан, әмма дошманнар куып тотам дигәндә генә башта аларны, аннары үзләрен хәнҗәр белән кадап үтергән батыр кызлар дип әйтә. Башка бер риваяттә исә бу кызлар үзләренә кул салмаган, аларны дошман кулына төшмәсеннәр өчен җир убылып, җир ана үзе яшереп калган диләр. Шулай ук мәҗбүри чукындырудан качып соңыннан һәлак булган 7 кыз дип сөйли торган риваять та бар. Чынлыкта алар кем генә булса да, халык өчен алар бүгендә изге кешеләр ахрысы, чөнки зиратта аларның каберлеге һәр вакыт чиста, тәртипле һәм пөхтә. Таш өстенә еш кына тимер тәңкәләр калдырып та китәләр. Кабер өстенә күчтәнәчкә тәмле әйберләр калдыручылар да бар. Бу мәҗүси ышануларның бер дәвамыдыр инде күрәсең. Татар зираты булмаса да, бу урын турында да сөйләп китәргә кирәк дип саныйбыз. Казанның Архангел зираты элеккеге татар Кулмәмәт авылы урынында барлыкка килгән Архангельская авылының зираты ул. Дөресрәге, кайчандыр ул шундый статуста йөргән. 1860 еллардан ул Казанның тагын бер шәһәр зиратына әверелә, ягъни аны шәһәр хакимияте үзенең кул астына ала. Архангел зиратында беренче бөтен дөнья сугышы вакытында әсирлеккә төшеп, Казанга җибәрелгән Австрия, Венгрия, Балкан хәрбиләре күмелгән. Аларның махсус истәлек ташы да бар. 1918 елда исә Архангел зираты тирәсендә оклар да, соңыннан кызыллар да сәяси дошманнарын атып үтерәләр. Мәсәлән, шагыйрь Баратынскийның оныгы Александр Баратынский зират тирәсендә атып үтерелә. Әмма аның гәүдәсен туганнарына алып китәргә рөхсәт итәләр. 1930 елларда исә Казанда атып үтерелгән яки кулга алынып төрмәдә үлгән репрессия корбаннары күбесенчә Архангел зиратының буш урыннарында казылган чокырларда җирләнгән. Алар арасында Кәрим Тинчурин, Хади Атласы, Сәйит Вахиди, Кәбир һәм Фазыл Туйкиннар, бихисап язучылар, актерлар, журналистлар, сәясәтчеләр, укытучылар һәм муллалар бар. Сүз уңайыннан Галимҗан Ибраһимов та шушы зиратта күмелгән. Ул 1938 елның гыйнварында төрмә хастаханәсендә үлә. Аның кайда күмелгәнен атып үтерелгән Закир Сәмитовның хатыны күреп кала.
Ул 1970 елларда бу турыда татар галимнәренә хәбәр итә. Шуңа күрә без бүген классик язучының һәм аның белән бергә күмелгән исемнәре билгесез берничә кешенең кайда җирләнгәнен беләбез. Архангел зираты бик гыйбрәтле урын. Бөек Ватан сугышы елларында Казан госпитальләрендә дәваланган, әмма савыга алмаган офицерлар һәм солдатлар да бик күп монда. Туганнар каберлегендә татар һәм рус фамилиялары гел бергә. Афәтле заман турында искәртә торган урын бу. Без сезгә Казандагы кайбер зиратлар һәм зират урыннары турында сөйләдек, әмма чынлыкта аларның саны күбрәк. Бу чыгарылышның максаты сезнең күңелегезгә кутку яки шом салу түгел иде, киресенчә, бакый һәм фани дөньяларның гел янәшә баруын искәртергә теләдек. Тапшыруны әйтемдәгечә, исәннәрнең кадерен бел, үлгәннәрнең каберен бел дип тәмамлыйсы килә.